Мин шушы Каурый каләм бәйгесендә җиңүемә бик бәхетлемен. Мин журналистика белән кызыксынам. Мәсәлән, мин Серле каләм район бәйгесеннән дә җиңү яулаганым бар. Аннан соң мин Ялкын журналында интервьюларымны, төрле темаларга мәкаләләремне бастырам. Һәм республика күләм Алтын каләм фестивалендә дә катнашып җиңүләр яулаганым бар. Миңа журналистика белән шөгыльләнү һәм әсәрләр язу бик күп менә шундый көч бирә. Мин шушы эш белән янам һәм киләчәктә дә шушы белән шөгыльләнермен дип уйлыйм.